Буа районында циклендирилгәннән соң Буа информ бинасы ачылды. 3 телдә иҗат иткән журналистларның үй туеннан безнең махсус репортаж. Май шүлмәге тышыннан ук билгеле, яңартылганнан соң әлеге бина танымаслык булып үзгәргән, яңа шартларны тудыруда район башлыгы Ранис Камардиновның өлеше зур. Танылган журналистлары белән дан тоткан Буа төбәгендә тәҗрибә чылбыры өзелмәсен өчен ярдәм сорап Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать итә. Нәтиҗәсе озак көттерми. Тантаналы ачылышта катнашкан Татарстан Республикасының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров һөнәри осталыкка ирешергә туган җир, туган төбәк беренче этәргеч бирә, каләмне чарлый дип белдерде. Бу бинада ремонт кирәк иде, бик матур килеп чыккан. Монда эшләгән эшчеләргә дә бик яхшы бүлмәләр. Тиздән Буа радиосының мөмкинлекләре тыңлаучылары тагын да арта. Бу хакта Татмедиа Республика агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев һәм Татмедиа акционерлык җәмгыяте директоры Шамил Садыйков җиткерде. Уйлыйм инде безнең журналистларның күзләре ачылып китер, тагын да матур итеп язылар. Үзләре дә шундый матур утыргачлар. Эш шартлары әйбәтләнгәчтен, җайлангачтын. Барыгызны да котлыйм, бергәләшеп эшләргә. Татарстан филиаллары арасында лаеклы эш күрсәткән Буа информ редакциясенә Татмедиа тарафыннан эш җиһазлары бүләк ителгән. Район башлыгы Ранис Камардинов та редакция исеменә 100 меңлек сертификат тапшырды. Һәрбер эшендә үзең генә башкарып чыгу мөмкин түгел. Иң беренче чиратта мин шексез рәхмәтлемен район җитәкчесе Ранис Рафирович Камардиновка, Республика рәисе Рөстәм Нургалиев Миңнехановка шексез рәхмәтлемен үземнең исемнән, коллектив исеменнән безгә шундый мәхәббәт, бина ремонтлап бирүдә ярдәм иткәннәр өчен. Бу инде үч чиратында безгә ниндидер җаваплылык тәсти. Хезмәттәшләрен өй туе белән Татмедианың район филиаллары җитәкчеләре дә котлады. Үзләре дә безнең өчен үрнәк, эш урынында көнләшерлек булган дип соклануын белдерде журналистлар. Biz bugün barlık kollegalar isiminden onlarını kaynar kutlayız. Bigirek de mene onların direktörleri Gakil Garafiddinoviç bilen biz büyük uzak yıllar dostlukta yaşayız. Onun usta uyuşturucu, yaxşı jurnalist ikanen yaxşı bilen hem zordan zor uңышлар tilep kalamalarga. Татмедиа агентлыгының бу филиалы да берничә төр гамәви чараны берләштерә. Биредә Буа ТВ телевидениесе, радио һәм 3 телдә нәшер ителүче Байрак газетасы журналистлары эшли. Безнең яңалыклар чыгарылышы да Буа информ редакциясе белән даими хезмәттәшлектә. Форсаттан файдаланып, редакциянең яңа тарихы языла башлау белән котлыйбыз. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.